Азнакай туристлар өчен гаять рәхәт, ямьле, иркен төбәк. Аның горур чатыр тавы, яшел тугайлары, моңлы урманнары, җиләкле аланнары үзегенә дә ни тора. Шәһәребез янәшәсендә урнашкан Парус спорт һәм күңел ачу базасы ял итәр өчен менә дигән урын булып чыкты. Биредәге хозурлыкны без маяклылар да күреп, бик яхшы ял итеп кайттык. Кошлар җырына күмелгән урман җырлатып, шигырьләр сөйләтеп, сихри халәттә дә йөртте әле безне. Хәй шуларны бигрәк яратам. Юлым кара урман, як буран, хыялларым шунда адашкан. Биләмә хуҗасы Мирсәлим Гатауллин безгә экстремаль спорт төрләрен тәкъдим итеп, чыдамлык, җитезлек, зирәклекне дә сынап алды. В прошлом году проводили туристический слет республиканский. Вот. В этом году тоже планируем его и приглашаем команды, которые, в основном ознакомились, чтобы туризм, именно спортивный туризм, развивался в нашем городе. Организации, люди, которым интересен здоровый образ жизни, активный образ жизни. Мондагы рәхәтлеккә үзеңнең тәкъдим эшлекле фикерләреңне дә кертеп була икән. Фантазияң гына эшләсен. Менә бит, ял итү, бар яклап шуныгу, үсеш алу өчен үзебезнең Азнакайда да нинди генә бай мөмкинлекләр юк. Файдалана белергә генә кирәк.